Умарташы һөнәре 19-нчы гасырда барлыкка килә. Элек кешеләр балны кыргый оялардан алганнар. Бу шактый авыр булган. Умарташының төп эше яз һәм җәй көннәренә туры килә. Кортларга азык кую, кәрәс ясау, махсус рамнар урнаштыру, бал суырту. Барсында төгәл эшләргә кирәк. Умарташының махсус киеме бар. Шунсыз ул умарта ясына якын да килә алмый. Бүген мин дә кортлар белән танышып карыйм. Гафур абый, кортлар янында сөйләшеп тә булмады. Менә бу тотын чыгара торган әйбер ничек атага һәм нәрсә ул эшли? Бу димар дип атала. Моның белән куркытып, кортлар төтен белән курккач авызларына бал алалар. Алар шуннан соң тынычланалар, кешеләрне чакмыйлар. Бу нәрсә пышак кебек, ләкин пышак түгел. Бу стамеска дип атала. Моның белән бу инде умартачының төп эш коралы. Моның белән рамнарны алырга, сис тартырга. Бу бүтән эшкә дә умартачыларның иң кирәкле эш коралы. Барның барсында каян беләсез? Мин үзем 6нчы буын умартачы. Минем әти, бабайлар умартачы булган. Безнең вакытта бит интернет юк иде. Телефон юк иде. Без шушында урманда кичкенәдән шушларның барсында өйрәнеп эшләп үстек. Менә бу нәрсә? Солтан кортлар балны чәчәктән җыялар. Менә хәзер безнең үрәңге чәчәк атты. Беренче язгы чәчәкләр хәзер үрәңге агачы чәчәк атты. Алар шуннан аны нектар итеп җыеп кайтып, менә бу кәрәзне үстерәләр. Шушы кәрәзләргә тутырып тәмле бал ясыйлар. Менә монда нәрсә? Солтан, монда безнең бу буш кәрәз әле. Менә кортлар белән кәрәзне үстергәннәр, бал җыярга әзерләгәннәр. Менә алар шушы савытларны бал белән тутырып каплап куялар. Ни өчен менә бу кечкенә, менә бу зур? Монысы аталан Солтан гнездовой рам дип, умартаның төп рамы. Кортлар монда бала чыгаралар, ашырларына бал тутыралар. Монысы инде өстәмә магазин рамы дип атала. Монысы инде 2нче этажга, 3нче этажга куела торган өстәмә рамнар булар. Шуңа күрә бу кичкенәрәк. Умарта кортларның бөтен барлык продуктлары да файдалы. Бал, прополис, печеный яд дип әйтәбез, корт агуы. Менә ул бит инде корт чаккан вакытта үзенең агуын калдыра. Ул кеше организм өчен бик файдалы. Бал кортларын тәрбияләү шактый четерекле эш. Зур җаваплылык сорый. Монда бер юлы бик күп төрле әйберләрне истә тотырга кирәк. Һәр умарта гаиләсенең үз холкы, үз гадәтләре бар ди Гафур абый. Ул аларны бик яратып карый, барлый. Соңыннан бал җыеп ала. Гафур абый, бик кызык булды. Рәхмәт ялсын. Молодец, Солтан. Үзеңә бик зур рәхмәт. Яңа балларга чәй эчәргә кайтырсыз. Сау булыгыз. Булды, дуслар. Умарта һөнәре бик кызыклы, ләкин бик авыр.